Türkiye başkalası Ankara'da 14 saat. İsәмсез мәхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 4 март сишәмбе көн. Сез турыдан туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 килогерц сышлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.net.tr адресындагы һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңда кушымтасыннан Voice of Turkey вот East Radio каналыннан тапшырыла. Тапшырылышның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшырылышта Коръән Кәримнең Лукман сүрәсенең 12-нче алып 15-нче кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم.
Рахман ва Рахим булган Аллах исме белән. Хактыр ки, без Лукманга, Аллахка шөкер ит, дип хикмәт, ачык зиһен бирдек. Шөкер иткән кеше үзе өчен шөкер итәр. Шөкер итмәгән кеше шөкер итмәсен. Аллах аның шөкеренә мохтаҗ түгел. Аллах һәр төрле мактауга лаек. Бер вакыт Лукман углына үгет бирә икән. Угылым, сен Аллахтан башка уйдырма илаһка табынма. Күп илаһларга табынудан да зур гынах юк. Без кешегә ата-анаңа игелекле бул дип васыят иттек. Анасы аны нинди кыенлыклар белән карынында йөрде. 2 ел буе сөтеннән аермаенча имезеп үстерә. Без иң башта миңа аннан соң ата-анага шөкер ит дип васыят иттек. Кайтарылыш бар тик миңа гына булыр. Әгәр дә атаң-анаң сиңа мәгълүм булмаган бер нәрсәне миңа тин күреп, сине шуңа инанырга ирексезләсә, аларга буйсынма. Ләкин дөньяда аларга игелекле бул. Миңа итагать иткәннәр белән бер юлда бул. Ахырда кайтарылышыгыз бар тик минем тарафка булыр. Шул вакытта, кыямәттә мин сезгә дөньядагы кылмышларыгыз турында искәртермен. Мөхтәрәм җыр. Сез Коръән Кәримнең Лукман сүрәсенең 12-дән алып 15-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Төркия авазы толкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye'den Erdoğan, BMO Eminlik Şurası'nda İslami veto köşe çakıruvu yasadı. İlbaşı Recep Tayyip Erdoğan, Müslümanlarının global karar mekanizmlarında tağında köbrek vekillik itilüğü zarurluğu da basım yasap, dünya halk sarının 4%'sini teşkil etüşü Müslümanlarının toğuşlarının işitilüğünün gerekliğini bildirdi. Erdoğan, BMO Eminlik Şurası'nda veto hukukuna ие İslam ilinin buluğunun ihtiyaç değil, mecburiyet buluğunu aytып. Hazırki güç tezliklerinden uzgan sistemanın zarurluğunu yokladı. Ayrıca Erdoğan, İsrail'ni kesatip, 1967 yılғы şeklerge negizlengen Filistin devleti tüzülmüşü, tırışlıqның təmin etile alınmayışağın hem El-Aqsa məşədinin Türkiye için kızıl sızık buluğun iskerti uzdu. Türkiye Tышкы эшләр министры Hakan Fidan AQSh'tan Türkiye'ye yanavчы PKK terörçü uyuşmasına yoklау күрсәтүдән туктауын көтүен bildirdi. Ayrıca Suriye'de diasporаны көрәш кысаларында AQSh үзенең münasebet parametrlarını кабат күздән кечерергә һәм Türkiye'ye yanavчы PKK'ны yoklау бурычыннан ераклашырга тиеш, дип әйтте Fidan El Jazeera kanalına intervьюсында. Bu безнең өчен бик мөһим милли иминлек мәсьәләсе. AQSh diaş әгъзаларын төрмәдә тотуны тактика дип саный. Ләкин шул вакытта PKK'ны яклау безнең өчен милли иминлек мәсьәләсе булып тора. Һәм бу безнең белән AQSh арасында чыннан да кыен проблема. Бу хәл бетергә тиеш, дип өстәде ул. Fidan, Suriye'nin яңа хөкүмәте PKK-YPG terörçü uyuşması белән килешүгә ирешә алмас дип санаса да, бу зур проблемага тыныч шешелеш табылуына өмет белдерде. Израиль шик буе капкаларын ябып куйганнан соң Газада азык-төлек бәяләре 100 тапкырга арткан. BMO Израильнең шик буе капкаларын япкандан соң Газада гуманитар кризисның күбәюен һәм азык-төлек бәяләренең 100 тапкырга артуын белдерде. BMO сушчысы Стефания Джуджарик Хамасның ярдәмнәрне сату турындагы Израиль раслауларын кире кагып, җирлектәге төркемнәрдән монда хисап алмауларын җиткерде. Утны туктатуга карамастан Израиль гуманитар ярдәм кирүен тыеп, филистиннәрнең газапларын арттыра. Израиль аеруча ачлыкны курал итеп кулланып, утны туктату өчен яңа шартларны куюда гаепләнә. Израильнең кешесез һава аппаратлары утны туктатуны бозып, күп санлы филистинләрне үтергән. Израиль көчләре оештырган һөҗүмнәрдә 2 филистинле үлгән,
3 kişi yaralangan. Җирле сәламәтлек саклау вазифаларына күрә һөҗүмнәр утны туктату килешүен бозды. Рифахта бер Израиль кешесез һава аппараты һөҗүме 2 фәлистинле үтергән булса, Хан Юнуста оештырылган ракета һөҗүме 3 кешене яралаган. Израиль армиясе утны туктатуның беренче этабы төгәлләнгәннән соң һөҗүмнәрен күбәйтеп, якшәмбе көнне 4 фәлистинле үтергән. Türkiye avazı dolqunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Трамп АКШның Украинаға ярдәмен туктатып тору буйрыгын бирде. АКШ илбашы Дональд Трамп Русия белән тынычлык сөйләшүләрендә басма ясау максатыннан чыгып, Украинаға күрсәтелгән ярдәмне туңдырды. Ак йорт рәсмиләре ярдәмнәрнең дипломатик максатларга туры килүен бәяләү өчен тикшерүнең башлатылуын җиткерде. Бу карар Трамп белән Украина илбашы Володимир Зеленский арасындагы киеренке җылыштан соң кабул ителде. Трамп Украина лидерына килешү булмыйча узак вакыт буе аякта тора алмаячагын әйтте. Авропа Берлеге комиссиясе башлыгы Урсула фон дер Лейн Авропаның саклануга чыгымнарын арттыруга ихтыяҗы барлыгын ассыклап, кабат кораллану планын әзерләүләрен белдерде. Аны бүген әгъзаларга җиткерәчәкләр. Урсула фон дер Лейн Бельгия башкасы Брюссельдә 6 мартта узачак Украина һәм саклану темалы саммитка тыгыз рәвештә әзерләнүен сөйләде. Ул даими тырышлыкның бары көчкә нигезләнеп кенә төзелә алуына басмасы. Көч үзебезне көчәйтүдән башлана. Әгъза илләргә тәкъдим ителәчәк планның максаты бу, ди Авропа Берлеге комиссиясе башлыгы Урсула фон дер Лейн. Көньяк Америка ile Боливиядә 2 машинаның бәрелешүе нәтиҗәсендә 25 кешенең гомере өзелгән, 26-сы төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Яраланучылар арасында бик авыр хәлдәгеләр бар. Потоси төбәге прокуроры Гонзало Апаричо матбугатка белдергәнчә, Орура шәһәреннән кузгалган автобус Потоси һәм Орура төбәкләрен бер-берсе белән бәйләүче юлда микроавтобус белән бәрелешә. Кызганычка, бик күп кешенең гомере өзелде. Җирлектәге катлаулы шартлар аркасында коткару эшчәнлекләре авырлык белән бара, ди прокурор. Һәлакәтнең сәбәбен тикшерү бара. 51 мартта 2 автобусның бәрелешүе нәтиҗәсендә 37 кешенең гомере өзелгән, 30 кеше яраланган иде. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Татарстан хәбәрләре. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Бадра Гунбаны Абхазия президенты сайлауларында җиңү белән котлады. Сезнең Абхазия Республикасы илбашы итеп сайлануыгыз уңайнан чын күңелдән котлауларымны кабул итүегезне сорыйм. Бу вазифада туган илегез файдасына эшчәнлегез актив һәм нәтиҗәле булсын дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов котлау телеграммасында. Сезнең ярдәм белән Татарстан белән Абхазия арасындагы хезмәттәшлек киләчәктә дә уңышлы үсәчәк дип ышанам. Чын күңелдән сезгә нык сәламәтлек һәм күп кырлы эшегездә уңышлар, Абхазия халкына иминлек һәм чәчәк ату телим, дип имзалады Рөстәм Миңнеханов. Быел Казанда Фейшн ифтар 20-21 мартта уза, бу хакта оештыручылар хәбәр итә. 20 мартта Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә ифтар була, 21 мартта Галиәсгар Камал театрының яңа бинасында дизайнерлар, стилистлар һәм мода дөньясы экспертлары катнашында модалы лектория уза. Татар информ хәбәр иткәнчә, Фейшн ифтарда Төркия илбашы Рәҗәп Тәйип Эрдоганның килене Раян үзүнәрдә катнашачак.
Камал театрының зур залында беренче спектакль 26 мартта көтелә. Сәхнә Зәңгәр шәл спектакле белән ачыла. Аллага тапшырдык, диде театрның баш режиссеры Фәрит Бекҗантаев театрның яңа проектларына багышланган матбугат конференциясендә. Театрның университет залында беренче спектакль 1 мартта булды. Бу көнне Айдар Җаппаров белән Резида Гобаеваның Казанга Тукай кайткан спектакле күрсәтелде. Алтын мөнбәр 21 Казан халыкара кино фестивале гаризалары кабул итә башлый. Конкурска 2023 елдан да иртәрәк төшерелмәгән фильмнар катнаша ала. Фестиваль Казанда 5-9 сентябрьгә кадәр үтә. Катнашу өчен 1 июньгә кадәр гаризалары кабул ителә. Фестивальне гамәлгә куючылар Татарстан Җумһурияте Мәдәният министрлыгы, Русия мөфтиләр шурасы, Казан шәһәр башкарма комитеты. Габдулла Тукайның туына 140 ел тулу уңайыннан Татарстан Җумһурияте Язучылар берлеге, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән каләм ияләре, галимнар, укытучылар һәм тәрбиячеләр арасында Тукай йолдызлыгы дип аталган ябык конкурс бәйге игълан итә. Әлеге бәйгенең максаты татар телен саклау һәм үстерү, татар әдәбиятын яңа әсәрләр белән баету, татар язучыларын иҗат итәргә кызыксындыру, татар телендә әдәби әсәрләр иҗат итүче яңа авторларны барлау. Габдулла Тукай һәм аның чурдашлары исемен мәңгеләштерү, мәктәп укытучылары, балалар бакчалары, тәрбиячеләре арасында шагыйрь иҗатына, шәхесенә игътибарны арттыру. Бәйгедә катнашу өчен әсәрләр 2026 елның 21 февраленә кадәр кабул ителә. Җиңүчеләрне игълан итү һәм бүләкләү тантанасы 2026 елның апрелендә уздырылачак. Конкурска татар телендә язылган мәгълүмат гаммәви мәгълүмат чараларында төрле җыентыкларда басылмаган әсәрләр һәм дәрес фаннары кабул ителә. Бәйгедә катнашучыларның исемнәре жюри әгъзаларына белдерелмәячәк. Конкурс координаторы әсәрләрне 2025 елның 1 мартыннан башлап кабул итә. Җиңүчеләрнең әсәрләре Казан утлары әдәби нәфис һәм иҗтимагый сәяси журналында һәм башка басмаларда дөнья күрәчәк. Мәхтәрәм тушар. Бүгенге тапшырыбызда Татарстан рәисенең матбугат хезмәте һәм Татар информ хәбәр агентлыгы язмалары кулланылды. Татарстан хәбәрләре. Төркия авазы радиосы бөтен дөньяга яңгырый. Буларны беләсезме? Истанбулның күзе дигән гыйбарәнең халыкара аренадагы эшчәнлекләре белән танылган төрек фотографы Ара Гүләр өчен кулланылганын беләсезме? Төркиядә фотография диюгә беренче булып күз алдына килгән исемнәрнең берсе Ара Гүләр.
1928 елда Истанбулда туган оста фотограф 90 еллык гомерендә Төркиянең генә түгел, дөнья фотографиясының да мөһим кыйммәтләреннән берсе булды. Бала чагында кино белән кызыксынган Арагүләр лицейда укыганда әтисе алган 35 мм кинопленка һәм фотоаппарат белән фотожурналист булып эшли башлый. Шул ук чорда ул кино студияларында кино төшерүнең төрле тармакларында эшли һәм театрына өйрәнә башлый. Белемен Истанбул университеты икътисад факультетында дәвам иткәндә, ул журналист булырга карар кыла. 1961 елда Бөек Британияда чыккан Photography Email аны дөньядагы иң яхшы 7 фотографның берсе дип билгели. Шул ук елда ул Америка журнал фотографлары ассоциациясына кабул ителә һәм Төркиядән бу оешманың бердән-бер әгъзасы була. Аның фотолары фоторәсем дөньясының мөһим басмаларында кулланыла. Ул АКШ, Германия һәм Парижда күргәзмәләр оештыра. Арагүләр бөтен дөнья буйлап сәяхәт итә һәм фотоинтервьюлар ясап, аларны бөтен дөньяга җиткерә. Үзен мизгел фотографы дип атаган оста фотограф карьерасында Шарль де Голль, Исмет Инөне, Уинстон Черчилль, Индира Ганди, Джон Бергер, Бертран Рассел, Билл Брандт, Альфред Хичкок, Энсель Адамс, Эмоджин Каннингем, Сальвадор Дали, Мария Каллас, Фикрет Молла, Пабло Пикассо кебек танылган шәхесләрдән интервьюлар ала һәм аларны рәсемгә төшерә. Булар арасында иң мәшһүре рәсемгә төшәргә яратмаган Пикассо була. 2000 елда Франциядә Лежан Данор белән бүләкләнгән Арагүләрнең күпчелек фотолары Франция, Америка Кушма Штатлары һәм Германиянең төрле музейларында күрсәтелә. Фотограф төшенчәсен кабул итмәгән Арагүләр һәр вакыт үзенең фотожурналист булуын әйтә. Буларны беләсезме? TRT Türkiye Ovazı dünyanın her uçmağında tәүлек буе сезнең белән. Мактарам тыңлаучылар, Türkiye Ovazı радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Türkiye һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлы кыска толкынның 15360 кГц эшлегеннән Türksat 3A һәм Türksat 4A яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет сәхифәсе аша вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән сау булышабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.